Тастырның 100 йыллығына бағышланған сәхифәбізнің шираттағы шығарылышын тәқдим итәбіз. 1920 йылының 27 майында Ленин тарафынан Тастыр ұйышу турындағы декретқа қол қойыла. Шулық йылының 26-27 сентябрендә Тастырның бірінші учредительный съезды уза. 7 кішілік президиумлы үзәк башқарма комитет түзіліп, аның рәйесі итеп Бұрхан Мансуров сайлана. Бұрхан Хүсніддин улы Мансуров 1889 йылының 24 июнінде Сарытау губернасының Хвалын үйәзі Иске Зеленай ауылында туа. Хәзер әлегі ауыл Ульянов өлкәсінің Иске Кулатка районы территориясында орнашқан. Башлангыш білімні әтісінің мәдресесінде ала. 11 яшында Бұрханны Әстерхан шәһәрінә жибәрәләр. Соңырақ 1907 йылда аның Қазанға килуі, биредә Мәржәния мәдресесендә укуы мәгълүм. Ләкин аңа озак укырга насыйп булмый. Шәкертләр арасында агитация оештыруда гаепләнеп, Бұрхан Мансуров мәдрәсәдән куыла. Шуннан соң ул яңа татар бистәсендәге мәдрәсәдә мөғәллимлек итә. Шул йылны большевиклар Хөсәйен Ямашев, Минхаш Конов белән таныша, алар бергәләшеп Утямышев һәм Крестовников заводларындагы татар эшчеләре арасында пропаганда эшләрен алып баралар. 1919 елдан ул Мәскәүдә РКПБ каршындагы көнчыгыш халыкларының коммунистчыл ойышмасы үзәк бюросына сайлана. Соңырақ ул милләтләр эшләре буенча халык комиссариатының үзәк мөселман комиссариаты рәисе урынбасары буларак Тастыр ойыштыру эшләрен башлап йөри. 1920 елның сентябрендә Бұрхан Мансуров Тастыр үзәк башқарма комитетының беренче рәисе итеп сайлана. Бұрхан Мансуров Белоруссия һәм РСФСРның башка уңыш уңган регионнарыннан ашлык кайтаруны җайга сала. Шушы вакытларда ашлык афәтеннән качып Урта Азия һәм Сибиргә күчеп китүче гаиләләргә ярдәм итә. Ашханәләрдә дәүләт акчасына бушка ашату урыннарын булдыра. Бұрхан Мансуров башқарма комитетының рәисе булган вакытта милли мәдәният һәм милли тел үсешендә кайгырта. Җитәкче урыннарга милли кадрларны куюны алга сөрә. Ләкин 1921 елның июнендә аңа язган шикаятләр нигезендә ул эшеннән азат ителеп, Мәскәү партия үзәк комитеты аппаратына чакыртыла. 1937 елгы репрессиялар Бұрхан Мансуровны читләтеп уза. Бу беренчедән аның сәяси эшләрдән читкә тәрелгән булуы шул ук вакытта каты авырып хастаханәләрдә ятуы белән бәйле була. Бөек Ватан сугышы вакытында аны Мәскәү өчен утын әзерләүне оештыру өчен Мәскәү өлкәсе Видогуща урман хуҗалыгына җибәрәләр. 1942 елның августында Бұрхан Мансуров шунда вафат була.